Мөнәҗәтләр халкыбызның яшәү дәверендә барлыкка килгән рухи көзгесе. Шуңа да мөнәҗәтчеләр конкурсы үткәрү Татарстанның бик күп районнарында күркәм гадәткә керде. Буа районының Исәк авылында мөнәҗәт әйтү конкурсы республикабыз белән генә шикләнми, төбәк-ара итеп үткәрелә. Мөнәҗәтчеләрне хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда тыңлады. Bir ilahım benim. Яхшы нәрсәгә тиз ияләшәсең бит ул. Исәк авылында үткәрелгән мөнәҗәтләр конкурсында халык көтеп ала. Аның сәбәбе гади, кеше рухи азыкка мохтаҗ. Шушы мөнәҗәт бәйрәмен үткәрү безнең инде традициягә керде. Күп авыллар ишеттеләр бу бәйрәмнәр үткәнне. Быел бит инде 3нче межрегиональ фестиваль. Шуңа күрә кеше дә бик күп, 50ләп катнашучы заявка бирде безгә. Яңа катнашучылар күп. Катнашучыларның елдан-ел арта баруы мөнәҗәтләр конкурсының кирәклеген тагын бер кат раслый. Бу минемчә кирәк, бу бик әйбәт, яшьләр өчен дә, яшьләрнең дингә тартылуы безнең өчен зур шатлык. Көчле, рухлы кешеләр килгән, әзерлек белән килгәннәр. Бик матур, бик ошый безгә. Без бу бәйгене үткәрүебезгә бик шиксез шат. Быелгы мөнәҗәтләр кичәсе безнең тагында шуның белән аерылып тора дип беләм. Ислам диненең кабул ителүенә 1100 булды. Шушы уңайдан узган чара тагында күңеллерәк, тагында безнең күңелебездә барып, барыбызны да илһамландырып тора дип аңлыйм. Илһамландырып торган конкурсны оештыруның төп иганәчесе Буа якташлык җәмгыяте. Мөнәҗәтчеләрне тәбрикләргә президиум әгъзалары Раил Зияддинов, Тәүфик Сәгыйтов, Наил Шәмиев һәм Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров кайтты. Мөнәҗәтне һич онытырга, һич тарихта гасырларда калдырырга ярамый. Чөнки ул безнең үзебез белән бергә тулган безнең сәләтебез, безнең йолабыз, без аны киңәйтергә тиешбез. Менә Португалиядә булдым, анда фламинго дигән җырлау тәртибе бар. Анда такмак әйтеп бийләр. Бер карасаң, ул инде бездә дә бар такмак әйтү бию дигән күңел ачу. Алар аны милли горурлык дип китереп күрсәтәләр. Нишләп без үзебезнең мөнәҗәтне шул дәрәҗәдә куйырга тиеш түгелбез. Куйырга кирәк, күрсәтергә кирәк. Ул безнең горурлыгыбыз. Ирек Закиров тәкъдиме белән быел мөнәҗәт әйтүчеләрнең осталыгына бәя бирүчеләр төркемен Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина җитәкләде. Үзе дә мөнәҗәт остасы халкыбызның рухи мирасын кайтаруда зур хезмәт куйган Гөлзада ханым конкурсның оештыру дәрәҗәсендә катнашучыларның чыгышын да бик югары бәяләде. Менә бүген без тыңладык. Искиткеч матур тавышлы кешеләр бар. Бу бит беләсезме, җыр ул башка, пәри башка, җын башка дибез. Шуның шикелле, мөнәҗәт ул бөтенләй башка нәрсә. Шуңа күрә монда чагыштырып булмый җырчылар белән мөнәҗәт әйтүчеләрне. Монда моң, беренче чиратта ул моңлы булырга тиеш, тавышы моңлы булырга тиеш. Ул мөмкин тавышта шәп булырга, әмма ләкин моңы юк икән, ул йөрәккә барып җитми. Чөнки мөнәҗәт ул тәрбия. Тәрбиядән тыш татар мөселман традицияләрен популярлаштыру, саклау максатыннан оештырылган конкурста Чувашия Республикасынан да мөнәҗәтчеләр бик теләп катнаша. Мен Чувашия Республикасы Батыр районыннан, Татар Сыгыт авылыннан Буа районына мөнәҗәт итәргә килдем. Инандым, бер Аллаһка дигән мөнәҗәтне әйттем. Миңа бик ошады. Тагы булса, тагы да киләм. Айсылуның чыгышы да гомумән конкурста катнашкан балаларның мөнәҗәт әйтүе беркемне дә битараф калдырмады. Сиңа җәннәт булыр Муса. Иң кечкенә катнашучы Азалия Әхмәтова да Татар Сыгыты авылыннан. Димәк, әлеге авылда балаларга гореф-гадәтләрне өйрәтүгә, шул исәптән мөнәҗәтләр аша тәрбияләүгә аерым игътибар бирелә. Эй Раббым дигән мөнәҗәт сөйләргә килдем монда. Мен беренче урын алам дип килдем монда. Мине әби өйрәтте мөнәҗәт сөйләргә. Әбиемнең исеме Миндания. Иман йортында уздырылган мөнәҗәт кичәсе балаларга тәрбия чарасы булса, өлкән буын өчен күрешү, аралашу өчен бер форсат. Аларга беренче урын алу түгел, катнашу мөһим. Киләсе килеп тора, күрешәсе килеп тора. Хәзер бит инде бигрәк тә соңгы елларда менә үзебезгә бикләндек. Күрше-күршегә керми.
Кунакка кеше килмей, теге ким әйтмешли чакырган җиргә бармый. Әдәмне Аллаһ Тәгаләнең биргән мөмкинлеге быел да килим әле дидем. Аяк кергәндә, күзем күргәндә, иптәшләр белән аралашасың, аларны тыңлыйсың, үзеңнекен әйтәсең. Иң өлкән катнашучы Зәүҗия Төхфәтулова Яңа Тинчәле авылыннан мөнәҗәтләрен дә, бәетләрен дә ул үзе яза. Янтуган авылынан килгән Илфак Фәхретдинов та үзе язган мөнәҗәтен әйтте. Әлеге төр мөнәҗәт ир-атларның катнашуы быел Исәк мәчетендә узган конкурсның яңалыгы булды. Мен тагы бар әле язган мөнәҗәтләрем бар. Бу мен менә яңа юнәлеш теге элеккеге борынгы мөнәҗәтләрне җырлау түгел, хәзер аханга туры китереп, хәзер заман ахына туры китереп яңа мөнәҗәтләр язу инде. Бер генә мөнәҗәт әйтүче дә кабатланмый, аларның һәр кайсының үз мәкаме. Дөрес, бер үк мөнәҗәтләрне әйтүчеләр булды. Киләчәктә кабатланмасыннар өчен Гөлзада Сафиуллина бүләкләү тантанасы алдыннан мөнәҗәт әйтүчеләргә мастер-класс үткәреп алды. Атам, анам, разый булса, сүзләрне илттереп җиткерергә. Гөлзада Сафиуллина иң әүвәл кайсы китаплардан мөнәҗәтләр сайларга мөмкинлеген аңлатса, аннан мөнәҗәт әйтү үрнәген күрсәтеп, төп ялгышларының сәбәбен әйтте. Жюри рәисенең мөнәҗәт әйтү осталыгы дәресен конкурста чыгыш ясаучылар иң зур бүләк итеп кабул итте. Бүләк дигәннән мәчеткә килгән бер генә кеше дә мөнәҗәтләр әйтү конкурсынан буш кул белән китмәде. Бу якташлык җәмгыяте тарафыннан һәр катнашучыга махсус бүләкләр тапшырылды. Иң яшь һәм иң өлкән яшьтәге мөнәҗәтчеләр дә билгеләп үтелде. Ә призлы урын алучыларга диплом белән премия бирелде. Учларымды изге тәсбих. Әнә шушы тәсбихны киләгән өчен Чувашия Республикасының Батыр районы Кызылчишмә авылыннан килгән Гөлсинә Камаловага иң оста мөнәҗәтче исеме бирелде. Менә шушы мөнәҗәтләрне мин элек-электән ярата идем. Кызыксына идем алар белән дөрес җырлап инде выступать иткәнем булмады. Ләкин мин аларны белән һәрвакыт кызыксындым. Менә безнең турында әйткәчтән мин башта карадым нәрсә әйткән ул мөнәҗәт. Ул анда үзең белән үзең сөйләшү дигән. Менә үзеңне кичерешләреңне әйтү дигән. Кешеләрнең кичерешләре гасырларны кичеп халкыбызның җан авазы мөнәҗәтләр буларак безнең көннәргә дә килеп җиткән. Ә әлеге конкурс яңа заман мөнәҗәтләрен язарга да мөмкинлек бирә. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, махсус Буа районыннан.